Бүген сүзебез фанатизм, террорчылык хакында булачак. Чөнки еш кына динебезне нәкъ шушы нәрсәләрдә гаепләүне ишетергә туры килә. Нәтиҗәдә җәмгыятьне һәлак итүче хәмер эчү, наркомания, ришвәт, фәхишәлек кебек афәтләргә игътибар итмичә, кешеләр намаз укучы, шәригать буенча киенүче мосылманнардан шикләнеп курка башлыйлар. Безгә үз чиратыбызда динебезне белергә һәм яхшылык белән кешеләрне аңа өндәргә кирәк. Беренчедән, ислам дигән сүз гарәп теленнән кергән. Ул буйсынуны, тынычлыкны, иминлекне, сәламәтлекне аңлата. Динебез мәрхәмәтлек, шәфкатьлек, гафу итү дине ул. Коръәннең һәрбер сүрәсе Бисмиллаһир-рахманир-рахим дигән сүзләр белән башлана. Ягъни, эшемне киң рәхмәтле вә мәрхәмәтле Аллаһ исеме белән башлыйм дигәнне аңлата. Чынлап та ислам дине ул мәрхәмәтлек, шәфкатьлек һәм гафу итү дине. Бу бары тик сүзләр генә түгел, ә динебезнең нигезен тәшкил иткән кагыйдәләр. Коръәндә Раббыбыз Пәйгамбәребез Мөхәммәд алейһиссәламнең рисаләте, җибәрелү максаты хакында болай дигән: Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Вә мә арсәлнәкә илля рахмәтән лил галәмин. Әй Мөхәммәд алейһиссәлам, без сине галәмнәргә рәхмәт өчен генә җибәрдек. Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вә сәлләм исә үзе хакында шушы сүзләрне әйткән. Иннәмә бу'итту лиутиммә мәкаримәл әхлаки. Мин күркәм холыкларны тәмам, камил кылыр өчен генә җибәрелдем. Динебездә чакыр, динебезгә чакыруда көчләү юк. Исламга керү яки кермәүне Аллаһы Тәгалә адәм баласының үз ихтыярына куйган. Лә икраһа фид-дин. Диндә көчләү юк дигән Раббыбыз Коръәндә. Янә Аллаһ Тәгалә әйткән: "Фәмән шәә фәлйәмин, фәмән шәә фәлйүмин ва ман шәә фәлйәкфур." Теләгән кеше иман китерсен һәм теләгән кеше теләсә кяфер булсын. Ягъни иман китергән адәмнең иман китерү белән кяфер булган адәмнең көферендә миңа игътибар бирү юк дигәнне аңлата. Динебез бозыклык эшләүдән тыеп, изгелек кылырга, туганнарга ярдәм итәргә чакыра. Коръәндә Раббыбыз болай дип боерган: Инналлаһа я'муру бил-'адли вал-ихсани ва итаи зил-курба ва янһа ва янһа 'анил-фахшаи вал-мункари вал-баги. Чынлыкта Аллаһы Тәгалә гаделлек һәм изгелек вә якын кардәшләргә хакларын бирү белән әмер итә һәм янә Аллаһы Тәгалә бозык вә фәхиш харам эшләрдән, кешеләргә золымлык кылудан тыя. Кешеләр арасында дошманлык килеп чыгып, бер тарафтан явызлык эшләнсә, бу вакытта иң хәерлесе, сабырлык күрсәтеп, начарлыкка начарлык белән җавап бирмәү. Раббыбыз Коръәндә әйткән, Идфә билләти һия әхсән, явызлыкка изгелек белән җавап бир. Безнең халкыбызның рухи байлыгы мәкальләрдә дә моңа охшаш акыллы сүзләр бар. Мәсәлән, таш атканга аш белән кайта. Әгәр дә без сабыр итсәк, явызлыкка изгелек белән җавап бирсәк, ул вакытта Коръәндә әйтелгәнчә булыр, فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ. Шул вакытта синең белән дошманлашучы адәм якын шәфкатьле дустың кебек булыр. Безнең өчен мисал һәм үрнәк Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Аның турында Раббыбыз Коръәндә болай дигән: "Фәбима рахматин миналлаһи линта ләһум, ва лау кунта фаддан гализал кальби ланфадду мин хәүлик, фәгъфу анһум вастагфир ләһум ва шавирһум фил амр, фәиза азамта фәтәвәккәл галаллаһ, инналлаһ юхиббул мутәвәккилин." Эй Мөхәммәд алейһиссәлам, Аллаһы Аллаһның рәхмәте белән син өммәтеңә шәфкатьле булдың. Әгәр каты күңелле булсаң, әлбәттә, алар синең тирәңдән качарлар иде. Аларга, сәхабәләреңә карата мәрхәмәтле бул, алар өчен Аллаһтан ярлыкауны сора һәм алар белән эшләреңдә киңәшләш. Ул мосылман гаскәре белән Мәккә шәһәренә кергәч тә, аны җәберләгән, рәнҗеткән кешеләрдән үч алмады, ә бәлки аларга мәрхәмәтлек күрсәтте һәм Идһәбу фәәнтумут тулака, барыгыз сез ирекле дип әйткән. Ислам һәм әссәлам кәлимәләре бер тамырдан. Әссәлам иминлекне, тынычлыкны, сәламәтлекне аңлата. Бу сүз шулай ук Аллаһны зикер итү булып та санала, чөнки Раббыбызның Әс-Сәлам дигән исеме бар. Мөселманнар Әс-Сәламу алейкум, Әс-Сәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ дип бер-берләренә иминлекне, тынычлыкны, сәламәтлекне телиләр. Һәм, әлбәттә, мондый теләк арабызда мәхәббәтнең барлыкка килүенә сәбәпче була һәм шулай итеп безнең иманнарыбызның куәте арта, динебез ныгый. Инде әйтелгәннәр бөтенесе дә динебезнең тынычлык дине дигәнгә дәлил булып тора. Исламда золымлыкка, көчләүгә, фанатизмга, экстремизмга, террорчылыкка, кешеләрне куркытуга урын юк. Чөнки кешенең гомере, дине, гаиләсе, матди байлыклары кебек төп хокукларын яклау ислам шәригатенең максаты булып тора. Кешенең гомеренә кул сузу ул харам. Кем бер кешене үтерсә, бөтен кешеләрне үтергән кебек гөнаһка бата. Аллаһы Тәгалә Коръәндә әйткән: "Мин әҗли залика катабна аля бани Исраил әннәһу ман катала нәфсән бигайри нәфс нәфсән бигайри нәфсин ау фасадин фил арди фәкәәннәмә катала an-наса җәмиа ва ман ахьяһа фәкәәннәмә ахья an-наса җәмиа." Кешеләр бер-берсен үтергәннәре өчен Исраил кавеменә вә башкаларга хөкем иттек. Әгәр берәү хаксызга кешене үтерсә, бөтен кешеләрне үтергән кебек була. Бер кешене үлемнән коткарса, бөтен кешеләрне үлемнән коткарган кебек була. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйткән: Бер-берегездән көнләшмәгез, бәяне артык күтәрмәгез. Бер-берегезгә дошманлык кылмагыз, бер-берегезгә артыгыз белән борылмагыз, бер-берегезнең сәүдәсен бозмагыз, ә туганнарча Аллаһның коллары булыгыз. Мосылман мосылманга туган, ул аңа золымлык кылмый, аны ярдәмсез калдырмый, аны кимсетми. Тәкъвалык исә менә монда, ул өч тапкыр күкрәгенә төбәп күрсәткән. Үзенең мосылман кардәшен кимсеткән кешегә зарары җитәрлек булыр. Мосылманга мосылманның һәр нәрсәсе харам, аның каны да, малы да, намусы да. Бу хадис Сахих Муслимда Абу Һурайра радыяллаһу анһудан риваять кылынган. Янә Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хадисендә болай дип әйтелгән: Ла яхиллю ли муслимин ан юравви'a муслиман. Мосылманга мосылман кардәшен куркыту хәләл түгел. Динебез барча халыклар белән дә тынычлыкта яшәүгә чакыра. Мосылман булмаганнарга карата гаделлек күрсәтергә өнди. Раббыбыз Коръәндә әйткән: "Ла янһакумуллаһу анил-лазина лам юкатилукум фид-дин ва лам юхриҗукум мин диярикум ан табаррухум ан табаррухум ва туқситу иләйһим инналлаһа юхиббул муқситин." Аллаһ сезне тыймыйдыр, ислам диненә каршы сезнең белән сугышмаган вә сезне йортларыгыздан куып чыгармаган кешеләр белән яхшы мөгамәләдә булудан һәм аларга гаделлек кылудан. Чынлыкта Аллаһы Тәгалә гадел булучыларны сөя. Җәмгыятьтәге тәртип вә иминлек өчен һәр кеше җаваплы. Моның өчен 40 фарызның берсе булган Әл-әмру бил-мәгъруфны вән-нәһью анил-мункар, яхшылыкка чакыру, бозыклыктан тыю кирәк. Ислам дине террорга чакырмый. Ислам диненә чакыру ничек булырга тиеш икәне хакында Аллаһ Тәгалә болай дигән, Удгу иля сәбили раббика бил хикмәти вәл мәүгыйзәтил хәсәнә, вәҗадилһум билләти һия әхсән. Раббың юлы булан, юлы булган ислам диненә хикмәт һәм яхшы вәгазь белән чакыр һәм алар белән күркәм итеп бәхәсләш. Димәк, Раббыбыз безгә башкаларны дингә хикмәт һәм яхшы вәгазь белән өндәргә куша. Хикмәт ул кеше безнең вәгазьне кабул итәрлек булган вакытта аны өндәү дигәнне аңлата. Ә яхшы вәгазь инде аңлашыладыр. Яхшы вәгазьне без өйрәнергә тиешлебез, үз өстебездә эшләргә. Инде кеше безнең сүзләребезне әзер, әзер икән тыңларга, аннары безнең яхшы вәгазебез бар икән, иншалла, аның дингә киләчәк намазга басар дигән өмете, өметебез күбрәк булачак. Ләкин барыбер Аллаһы Тәгалә үзе теләгән бәндәсен һидаяткә туры юлга бастыра. Шуның өчен дә бездән дога кирәк. Аллаһы Тәгалә безне дә Безне уратып алган кешеләрне дә туры юлга бастырсын, һидаяттә кылсын дип дога кылам. Аннары инде Пәйгамбәребез алейхиссалам хакында болай дип әйтергә була. Алар ул Мәккә мөшрикләрен ислам диненә чакырды. Ләкин аларның күпчелеге ислам диненнән Баш тарттылар, аны инкарь иттеләр. Шул вакытта Коръәндә Аллаһы Тәгалә шушындый аятьне иңдерде, Ләкум динукум валия дин, сезгә үз динегез, миңа үземнең динем. Инде шуның өчен дә, әгәр дә кеше дингә килми икән, без безнең өстебездә, без үзебезнең өстебездә булган бурычны Төшерәбез, төшердек дигәнне аңлата, без аны дингә өндәдек, ә калганы, аның дингә килүе, килмәве Аллаһ Тәгаләдән. Без, мосылманнар, бөтен пәйгамбәрләргә дә ышанабыз һәм аларны аермыйбыз. Аллаһы Тәгалә Коръәндә әйткән, Лә нуфаррику бәйнә әхәдин минһум вә нәхну ләһу муслимун. Пәйгамбәрләрне бересен икенчесеннән аермыйбыз, барчасына бертигез ышанабыз. Динебез барча халыкларга да күркәм мөгамәлә кылырга боера. Я әйюһән-насу инна халакнакум мин закарин ау унса мин закарин ва унса ва җаалнакум шуубан ва кабаила литаарафу. Эй кешеләр, без сезләрне ир вә хатын итеп халык кылдык вә сездән тармаклар вә кабиләләр кылдык бер-берегезне тану өчен. Чынлыкта, сезнең Аллаһ каршында хөрмәтлеләрегез, Аллаһтан куркып, гөнаһлардан сакланучылар. Ислам дине гафу итүгә чакыра. Аллаһы Тәгалә Коръәндә болай дигән: "Ва ан та'фу акрабу лит-таква". Әгәр сез гафу итсәгез, тәкъвалеккә якынрак булырсыз. Шул ук вакытта динне аңлаткан вакытта безгә җиңеләйтергә кирәк. Яссиру ва ла туассиру, бәшширу ва ла тунаффиру дип әйткән Пәйгамбәребез алейһиссәлам, җиңеләйтегез, авырайтмагыз, шатландырыгыз, нәфрәтләндермәгез. Моның өчен бездән таләп ителгән нәрсә ул гыйлемдер. Нәрсә фарыз, нәрсә ваҗиб, нәрсә сөннәт, мөстәхәб икәннәрен белеп, белү һәм шуңа нигезләнеп кешеләргә динне аңлату. Бүген исә Зөлхиҗҗә аеның икенче көне. Бу айның әүвәлге ун көнендә эшләнгән изгелекләр Аллаһ каршында иң хәерле санала. Өченче октябрь, Гарәфә көне. Бу көнне хаҗилар Гарәфә үзәнлегендә торалар. Хаҗ кылмаганнарга бу көнне ураза тоту мөстәхәб. Гарәфә көнне ураза, уразасы хакында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм болай дип әйткән, Ул көнне ураза тоту үткән һәм киләсе ел гөнаһларын гафу итүгә сәбәпче була. Корбан гаете исә мәчетебездә 4 октябрьдә сәгать 7-дә вәгазь белән башлана, рәхим итегез. Ислами нет таким проявлением, как экстремизм и терроризм. Те, которые, прикрываясь исламом, занимаются такими делами, очень далеки от религии. Нам необходимо знать свою религию, чтобы стать истинными мусульманами и на своем хорошем примере показывать людям нашу религию и призывать к нему. Само слово «ислам» означает подчинение, мир, спокойствие и здравие. Ислам – религия милосердия, добра и прощения. Нет принуждения в религии, но есть призыв к исламу мудростью и хорошим увещеванием. Верующие приветствуют друг друга словами «Ассаляму алейкум», желая мира, благополучия и спокойствия. Мусульманин – это тот, который своим языком, руками не наносит вреда окружающим. Наша религия призывает жить с окружающими народами в мире и согласии. Посланник Аллаха, мир ему, пример для каждого мусульманина. Он отличался прекрасным нравом. В хадисе говорится: «Поистине я был послан, чтобы завершить благородство нрава». Сегодня второй день месяца Зуль-Хиджа. Благие дела, совершаемые в первые 10 дней месяца Зуль-Хиджа, считаются самыми лучшими перед Аллахом. 3 октября день Арафата. В этот день совершается главный ритуал большого хаджа – стояние на долине Арафат. Тем, кто не совершает хадж, мустахаб желательно в этот день поститься. Когда пророка Мухаммада, мир ему, спросили о посте в день Арафата, то он сказал: она является причиной прощения грехов прошлого года и будущего. Что касается Курбан Байрама, то она будет 14 октября в нашей мечети, начинается в 7 часов утра с проповеди. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين إنه هو الغفور الرحيم السميع الدعاء.